Республика авыл халыклары исеменә сезгә ялкынлы кайнар сәлам. Шу авылларда бер зур гаилә булып татар, башкорт, украин, чуаш милләтләре 1100 кеше яши. Сезнең игътибарга Башкортстан Республикасының төзелүе 100 ел уңаеннан арналган чыгышыбызны башлыйбыз. Турунтаиш авылында туып үскән күп шигырьләр авторы Гөлфия Гизатовна шигырен Башкорт дәүләт педагогия университетының 5-нче курс студенткасы Мин Мөхәммәтҗанова Ләйсән укый. Башкортстаным, туган җирем Башкортстан, тамырлары елгалар, шелтер-шелтер аккан сулар, туктамасын һич алар. Гүзәллекләргә тиңнәр юк. Яшел үзәннәре, истәлекләргә бай илем, күп аның күргәннәре, биек кыялы таулары, ашкыналар күкләргә. Башкортстан, туган җирем, син кадерле күпләргә. Синдә тудым, синдә үстем, киләчәгем дә синдә. Башкортстан, горур илем, бәхетлемен мин синдә. Сезнең алдыгызда вокал ансамбле, Наил Галиев көе, Шариф Беккол сүзләре, Башкортстан.